Muhterem konaklар, bugün rayonumuz Motor Şara, bizning ишек алды фестивалінің үзәгендә. Дус тату яшәүгә, яхшылыкка өнди торган, күршеләрне генә түгел, бәлки бар районны берләштергән мондый күркәм очрашулар республикабызның һәр төбәгендә узачак. Мы собираем вместе добрых соседей, единомышленников, которые вместе делают большое благое дело. Благодаря нашим совместным усилиям родной край становится краше, комфортнее и ярче. И это именно то, что мы хотели бы оставить нашим детям, будущим поколениям. 5 лет назад партия «Единая Россия» выступила с инициативой организации программы благоустройства придомовых территорий. Раис Татарстана поддержал эту инициативу и расширил ее. Так появилась республиканская программа «Наш двор», которая охватила все районы Татарстана и стала беспрецедентной в масштабах всей страны. Заманча парклар, скверлар, җәмәгать урыннары республиканың гына түгел, муниципаль берәмлекләрнең дә тагын бер горурлыгына әверелде. Яраткан Казансу паркыбыз, Кырлай авылының Ия елгасы яр буе, Ачы шәһәренең тарихи кварталы, Яңа Кенәр авылындагы Җиһангирлар паркы яңартылган территорияләрнең бер өлеше генә. Татарстаныбызның иҗтимагый киңлекләрне нәтиҗәле үстерү тәҗрибәсе башка регионнар өчен дә үрнәк булды. Безнең ишек алды республика программасының гамәлгә ашыручырында 63 ишек алды территориясе төзекләндерелде, 32 спорт һәм балалар мәйданчыгы төзелде, 24 мең квадрат метр юл өслеге заманча таләпләргә туры китерелде. Благоустройство коснулось всех населенных пунктов, где расположены старые многоквартирные дома. А это 103 дома, в которых проживает более 3000 жителей. 130 тысяч квадратных метров асфальтобетонного покрытия и 468 малых архитектурных форм и уличного оборудования. Важно, что ключевой движущей силой программы «Наш двор» стали сами жители домов, активисты и неравнодушные граждане, которые участвовали в проектировании, собирали соседи, доносили общее мнение, отстаивали его, работали с проектировщиками. Их мы сегодня отдельно отметим и поблагодарим. Бүгінгі шараны ашу үшін сөз муниципаль берәмлек депутатлығына кандидат Исамаддинов Алмаз Гаптарауфов улына берілі. Hürmetli arşalılar, hürmetli qadirli kelgan qo'noqlar, barig'izda qayna salamlayman. Mana bugungi shunday motor yo'l parkina barig'izda motor etib kelgansiz. Семьяларыгыз белән, балаларыгыз белән, туганнарыгыз белән кимдер әтиян исенеп килгән, кимдер эшен ташлап килгән, барыгызга да ихлас күңелдән рәхмәт сүзләремне җиткереп калам. Инде менә шушындый парклар инде күреп торасыз, безнең районда алар бик күп. Шуларның берсенә без бүген җыелдык. Инде менә Арча районына килгәндә, безнең Арча районы Төньяк районнарының нәкъ уртасында урнашкан, иң зур район булган, иң күп авыллары булган һәм иң күп татарлар яши торган мотор үсеп килүче район. Инде бунда барыбызның да шундый мотор район булуында барыбызның да көче күп. Инде мин барлык халыкка шын рәхмәт сүзләрен җиткереп калам. Инде үземә кадәр эшләгән җитәкчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткереп калам. Һәм аларның командасына бүгенге көндә районның мотор, төзек һәм алга карап үсүенә аларның инде өлешләре зур. Ихлас күңелдән, шын күңелдән барыгызга да бик зур рәхмәт. Менә республика буенча республиканың үсешен алганда, инде мин бер генә юнәлешне алсам да, шул төзелеш һәм капиталь ремонт юнәлешен безнең республика бүгенге көндә зур төзелеш мәйданчыгын хәтерләтә. Кайда гына барсаң да, кайсы районга гына барсаң да, инде ремонт эшләре, төзелеш эшләре, зур башня краннары утыра. Казанга барсаң, җир өстендә дә, җирнең астында да төзиләр. Гомумән республикада төзелеш бармаган, капиталь ремонт бармаган урын юк. Чөнки төзелеш инде ул безнең экономиканың, икътисадның алга алып баручы бер юнәлеше дип әйтер идек. Иң мөһим булган юнәлеше. Шушы программаларны алсак, безнең менә республикабыз президент программасы дип без аны атап йөртәбез. Инде бүгенге көндә безнең рәисебезнең программасы, алар ел сайын артып баралар. Алар инде 40-тан артып киттеләр бүгенге көндә. Без Арча районы шушы программаларда
бик актив рәвештә катнашабыз. Инде 25нче ел программаларын әйтеп тә торасы юк. Без инде 26нчы, 27нче һәм башка елга программаларга артыннан йөрибез, артыннан чабабыз һәм инде ул елгы программаларда да без актив катнашырбыз дип сезне ышандырып калабыз. Әле менә безнең җомга көндәге үзебезнең хөрмәтле рәисебезгә керергә әзерләнәбез. Хайран гына зур үзебезнең тәкъдимнәребез, сорауларыбыз белән инде әлбәттә ул көнне дә безнең инде җомга көнендә Арча районына һәрвакыт инде безнең Арча районына теләктәшлек табарбыз дип ышанып калам. Кул чабырга була. Инде җомга көне инде мин аннан кайткач әлбәттә сезгә мәгълүмат бирәмен, нинди безнең яңадан яңа программалар, яңа объектлар барлыкка килде. Менә сайлауга килгәндә безнең 14 сентябрьдә безнең сайлауларыбыз Арча районы инде ул һәрвакыт матур итеп сайлауга килеп, оешкан төстә шундый хәвеф-хәтәрләрсез матур итеп сайлауны уздыра торган район. Әлбәттә инде мин бер шигем дә юк, быелгы елда да Арча районы матур итеп сайлауларга оешкан төстә килеп һәм инде матур итеп үзенең тавышын бирер дип biz ышанып калабыз. Әлбәттә безнең лидерыбыз, безнең рәисебез Рөстәм Нургали улы Минниханов, инде сез аны беләсез, күп еллар республикада ул җитәкчелек итә. 12 ел ул безнең инде премьер-министр булып эшләде. Инде быел 15 ел хәзер безнең президентыбыз, рәисебез һәм инде без алга таба да шушындый матур үсеш белән барган республикага инде алга таба безнең 30нчы елга хәтле төзеп куйган күп программаларыбыз бар һәм инде біз аларның күбесендә катнашабыз. Шушы лидерыбызга үзебезнең тавышларыбызны бирербез дип ышанып калам. Инде мин сездән дә шушы лидерыбызга Рөстәм Нургали улы Миннихановка тавыш бирүегезне сорар идем. Барыгызга да исәнлек, саулык, хәерле еллар булсын, уңышлы көннәр булсын сезгә һәм сәламәтлек теләп, матур итеп сайлауларны уздыруны сездән сорап калыр идем. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт Бидус Алмазгөл Трупович. Хәзер чыгыш ясау өчен Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Илдар Ирек улы Белмединовны чакырабыз. Хәерле кич, хөрмәтле арчалылар, хөрмәтле кызлар, апалар. Һәр вакытта да безнең инде апаларыбыз, кызларыбыз, әбиләребез иң актив. Менә бүген дә алар күбесе. Без инде Аллаһка тапшырып, бөтен тормышны сезнең кулга тапшырабыз. Өйдә дә сез, эштә дә сез, җәмәгать эчендә дә сез. Шуңа күрә сездән башыда тора. Сез ничек әйтәсез, без шулдан барабыз. Без хәтта безнең татарларның менә биюләрендә дә башка халыклар бит инде биюләр. Барса ғрур рәвештә айрым-айрым без сезнең арттан сезне тутып белән титаклап барабыз артыгыздан. Сез кая барасыз, без шунда барабыз. Безнең шундый характер күрәсең. Сезгә бик зур рәхмәт, кызлар, апалар, әбиләр. Исән сау булыгыз. Мин бер генә сүз әйтмәкче булам, берничә генә менә шушы программа турында, бу йорт-ара торакларны тәртипкә салу. Килгән сайын гел очрашуларда гел керәләр иде. Менә безнең асфальтыбыз начар, безнең менә йортыбыз булай булган. Менә мондый балаларга уйнарга урыннар юк дип. Монда булсынмы ул, Казанда булсынмы ул, башка районнарда булсынмы ул, шуларны хәл итә алмыйча җафалана идек. Менә хәзер программа бар, бер генә мөрәҗәгать тә юк шул буенча. Бер генә мөрәҗәгать тә юк. Барсы да белә, тәртипкә салына, иртәгә тәртипкә салыначак. Шуңа күрә бик әйбәт программа булды бу. Икенчесе инде менә тагын мөрәҗәгатьләрен бу коммуналь системаның начар булуы. Аңа да зур программа җибәрелде. Аллаһы бирса, су, башка мәсьәләләрне әйбәт сулар белән тәэмин итү мәсьәләләре дә киләчәктә шушы яңа тагын программа аркылы хәл ителәчәк дигән фикерне әйтәм. Я одно хочу. Нам очень важно, чтобы вы пришли на избирательные участки. Нам важно, чтобы мы все показали, что как мы дружны, как мы вместе, как мы голосуем, как мы приходим, поддерживаем. Поэтому всех приглашаю на избирательный участок. Исән сау булыгыз, хөрмәтле арчалылар. Республиканың иң әйбәт районнарының берсе. Минем туган Кама тамагыннан соң. Бик зур рәхмәт.
Гизур Ильдар Ирекович. Слово для выступления предоставляется известному жителю города Казани, одному из лидеров команды Рустама Нургалиевича Миниханова, уважаемой Ираде Хафизяновне Аюповой. Хайрликич, Хурматлы Усвар, добрый вечер, дорогие друзья. Меня зовут Руша, Шурушья Сарва, Руша Буша, Шурушья Сарва. Я хотела рассказать, наверное, о своей большей судьбе. Кстати, с Алмазом Габдуррауфовичем мы бездокуршилер, мы тоже соседи. Так получилось, что мы одновременно получили квартиры в одном из домов по социальной ипотеке на окраине Казани, на улице Завойского. И мы несколько лет жили вместе в соседних подъездах. Когда мы поселились, этот двор, хотя он был абсолютно новый, но он был без зелени, без цветов. И мы, соседи, старались выходить во двор в выходные дни для того, чтобы хоть как-то украсить свою жизнь. У нас не было лидера какого-то конкретного, но тем не менее каждый старался внести свой вклад. Уже больше 8 лет я не живу в этом дворе, но мне до сих пор соседи присылают фотографии жасмина, которую я посадила, там, цветов, роз и так далее. Почему? Потому что каждый из нас оставляет след, каждый из нас оставляет какое-то свое наследие, свою память в том дворе, где он живет. Нам в республике повезло больше. У нас есть лидер, у нас есть наш национальный лидер. Я человек, который приехал в эту республику чуть больше 30 лет назад. Мы приехали, моя семья родилась в Азербайджане, дальние корни с папиной стороны, они тоже Аршадан, это со стороны его матери, а со стороны отца это полностью Нурватский район. Они оба учились в КФУ, и вот я родилась в Баку. Мы приехали в очень тяжелое, непростое для нашей страны время. Я думаю, что многие люди, которые моего возраста, я 1971 года рождения, вы помните, как мы с вами переживали, когда в одночасье наша страна осталась фактически в самом начале пути. Нам досталась куча проблем, у нас не было работы. И вот моя семья, мы переживали, мы в течение нескольких лет, во-первых, нам пришлось поменять место жительства. Во-вторых, я работала тогда в Нижнекамске, мы приехали в Нижнекамск. Мы по полгода не получали заработной платы. Пенсионеры не получали пенсию, врачи, учителя, работники культуры. Они все пошли на рынок торговать. Я думаю, что многие из вас помнят эту историю. И в одночасье ученые превратились в торговцев. Для того, чтобы выжить, приходилось заниматься торговлей. Вы знаете, я горжусь своей республикой, я горжусь своей страной. То, что сегодня врачи, они получают достойную, хорошую зарплату по своему основному месту работы. Так же, как и педагоги, так же, как и учителя, и работники культуры, артисты. Вот Салават Закиевич безнен белен узе, хотя бы и Кесузайтер. Я думаю, что это здорово, когда мы можем жить, работать, заниматься своим любимым делом, отдавать себя, учить своих детей, планировать что-то будущее, какое-то свое будущее, будучи уверенным в том, что нас не оставят, в то, что мы все вместе, мы одна большая семья. И вот воспоминания из детства. Когда я родилась в Советском Союзе, мы тоже жили в Баку в Большом дворе. Сейчас та программа, которая идет, это двор, это вообще феноменально, потому что дворы нового уровня. Но разве вот я была на открытии этого замечательного озера, пруда, парка. И это действительно очень круто, очень здорово, что мы живем с вами в таких условиях. Что мы можем выйти с детьми погулять. Здесь замечательные мероприятия проходят для нашей молодежи.
И можно музыкой заняться, можно в шашки поиграть, можно поиграть, заняться спортом. Вообще у нас сегодня больше 2 миллионов людей в республике занимаются активно спортом. У нас столько делается в социальной сфере, реализуется больше 40 программ. Мы строим новые школы, новые детские сады, новые дворцы культуры. Театр Камавы – это театр-площадка, которая просто предмет зависти не то что многих людей в нашей стране, многих людей в мире. И вы знаете, это все вроде так круто, но это все хрупкое. И все зависит от каждого из вас. Много популизма, много громких слов, но мне кажется, нужно верить тем людям, кто действительно шли торган кишлер, вот действительно лидер, национальный лидер, это редкость, это талант. И поэтому 14 сентября у нас будут выборы. Я просто вас призываю не быть равнодушными и голосовать за того человека, который доказал, что в нашей республике есть возможность социальных лифтов, есть возможность, если ты работаешь, жить достойно. Рустам Нургалиевич лично вот для меня, у меня нет крутых родителей, и вообще вот мой папа, он у меня умер 20 лет назад, мама, она ни дня в Татарстане не работала, потому что она работала в школе в Баку, но мне дали возможность реализовать свой талант. Я думаю, что многим из вас, сидящим здесь, тоже были даны возможности найти себя, реализовать себя. Поэтому я уверена, что мы с вами сделаем правильный выбор. Рустам Нургалиевич тот человек, которому можно верить. Двор – это место, в котором невозможно жить без доверия друг к другу, без доверия к соседу. Как мне сегодня пошутили, что можно поменять жену, но нельзя поменять соседа, а тем более выбрать того соседа, который будет тебе действительно очень хорошей опорой, если ты ему не веришь, если ты сам не будешь открывать ему свое сердце. Мы с вами одна большая команда, команда нашей республики. Я уверена, что bizning kelajagi bor. Rahmat sizga boringizga. Shin ko'ngildan Ирада Хафизяновна, спасибо вам огромное. Татарстан рейсінің сайлаулар 14 сентябрьда узачак. Июнь айында Рустам Нургали улы Минахановка иҗтимагый ярдәм штабы төзелде. Аңа республика тормышының төрледән төрле өлкә вәкилләре керде. Сүз Татарстан рәисе Рустам Минахановның иҗтимагый ярдәм штабы вәкиле, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Муса Җәлил һәм Тукай премиялары лауреаты Фатхетдинов Салават Заки улына бирелә. Hayırlı gün, hürmetli arşa, halka, beni aytası kaldı indi. Benim aldın etken iптешләрнең сүзләренә кушылам. Тойлар заман. Җәмәгать ничек дип әйтим икән? Кыска гына әйтеп әйтербез инде. Без инде Татарстанда яшәүчеләр безгә бер караганда яшәү кыен да, рәхәт тә. Ничек рәхәт икән беләсез? Ничек кыен? Чөнки бу илдә мин Татарстан һәр вакытта ил дип атым сәхнәдән бер кечкенә булса бер ил. Бу илдә начар эшләргә ярамый. Чөнки biz начар эшләй белмибез, Аллаһка шөкер. Эшләгән бездән үрнәк алулар, безне вакытта бәлки күнәшәләрдә дә, бәлки яратмыйлар да, үзлеге бер тагын бер күрсәткеч. Менә мин сезне нигә Рустам Нургалиевка тавышларыгызны бирегез дип үгетләргә җыенмыйм. Чөнки ул аны рус әйтмешли Рустам Нургалиевич ул сүзләрне не заслуживает. Шуңа күрә сез инде барыгыз аңлыйсыз. Хуҗа илдә хуҗа бер булса, тәртип була. Тәртип булсын өчен илдә дә, районда да, йортта да хуҗа бер булырга тиеш. Шунда тәртип була. Мин сезне барыгызны чакырам сайлауларга инде. Бигрәк тә сез инде Варша дигәч инде siz alfabetni birinchi harf bo'lgach, eng birinchi ko'rsatkichlар bizda Varshada bo'lgan tiyish. Men sizdan so'rayman, baribir qatnashamiz, aktiv bizga shu aktivlik kerak. Men de bugun So'ng'och tarafidan Varsha bilan Baltoshni
Şu iki rayonda yaşayayım indi. Bugünkü işe ederim sizden sohbet edelim. Akçasız yaşap ola, arşasız yaşap olmayı. Gideyiz, görüşürüz arkadaşlar. Рахмат Гизор, Сергей Закович. Каждый созданный двор уникален, и уникальным его делаете вы, дорогие жители. За время подготовки было проведено более 126 обсуждений. За время подготовки было проведено 186 встреч с жителями, и в каждом из них не было равнодушных. Были предложения, споры, отстаивание своей позиции, но в итоге все находили общий язык и приходили к общему знаменателю. И это позволило сделать дворы такими, какими их хотели видеть сами жители. Бүгінгі шара аршаларының һәм килгән кунакларның яраткан ял итү урыны 2016 елда нигез салынган Казан су паркында үтә. Излюбленный горожанами парк – удачный пример создания детского паркового пространства, соответствующего современным реалиям и обширной прогулочной зоны с разнообразными видами активности, где каждый гость может выбрать занятие по душе. Сегодня парк является местом притяжения для юных жителей и гостей нашего города, любителей активного отдыха и здорового образа жизни. Бүгінгі күндә парк актив ял һәм сәламәт яшәү рәвешен яратучыларны җәлеп итү урыны булып тора. Уважаемые участники встречи, наши новые красивые функциональные дворы были бы невозможны без вашего участия. Именно вы вносили свои предложения, и от вас зависело то, как сейчас выглядит этот двор. Позвольте перейти к церемонии чествования активистов республиканской программы «Наш двор». Для вручения благодарности от имени Рустама Нургалиевича Миниханова приглашается Алмаз Габдраупович Исамуддинов и Ирада Хафизяновна Аюпова. За активное участие и вклад в реализацию программы «Наш двор», энтузиазм и неравнодушие, активную позицию, благодарностью Рустама Нургалиевича Миниханова поощряется Никматзянов Ленар Фаатович, старший по дому. Мифтахов Аглям Агдамович, активный житель.